Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер мәктәп бар якын минем җаным авыл. Шул мәктәптә яшим, укыйм, белем алам, киләчәккә тормыш өчен нигез салам. Без бөек Тукаебыз белән горурланабыз, аның иҗатын өйрәнәбез. Безнең Кушлавыч мәктәбендә белем алу өчен барлык шартлар да тудырылган. Бик күп бәйрәмнәр, очрашулар еш үткәрәбез. Күренекле шәхесләр белән очрашабыз. Алар белән аралашабыз. Укучылар өчен төрле оешмалар эшли. Юнармия, ЮИТ хәрәкәте аеруча актив. Ветераннарның хәлен беләбез, ярдәм итәбез. Тимурчылык эшен алып барабыз. Мәктәптә кул эшләренә өйрәнәбез. Спорт, физик көчне сакларга өйрәтә. Хезмәт тәрбиясе белән эш өйрәнәбез, әйләнә-тирәне саклыйбыз. Мәктәп бакчасында ниләр генә үстермибез. Мәктәбебездә яшь талантлар дип исемләнгән театр түгәрәге эшли. Сәхнә осталыгына, дөрес сөйләм теленә өйрәнәбез. Актерлык сәләтләребезне үстерәбез. Әкиятләр, язучылар әсәрләрен сәхнәләргә куябыз. Милли җанлы булып үсәбез. Туган телебезне, гореф-гадәтләрне, бәйрәм йолаларны саклыйбыз. Аларны үткәрәбез. Район, республика бәйгеләрендә актив катнашабыз. Призлы урыннар алабыз. Шигырьләр язабыз. Биебез, җырлыйбыз. Рәсемнәр ясыйбыз. Кыш оялары, дару үләннәре, каен бересе җыю акцияләрендә дә бик активбез. Безгә белем биргән укытучыларыбызны хөрмәт итәбез, яратабыз. Бөек шагыйрь туган авылга кунакка көтеп калабыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.